بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hörmətli rəqib hörmətli radio dinləyicilər. Әйе, Allahның рәхмәте белән без үзебезнең тапшыруларыбызны дәвам итәбез һәм алдагы тапшыруда без бик зур теманы тамамладык. Пәйгамбәрләргә иман китерү турында сөйләдек. Ул мәсәлән әһәмияте турында һәм шулай ук аерым сөйләдек. Kitaplarga iman kitiru turunda, ham indi maxsus ravishda Qur'on Karim turunda сөйләдек. Бүген яңа теманы ачып җибәрәсе килә. Кыямәт көненә иман китерү турында сөйлисе килә. Аңларчы менә Ракиб абый бүгенге тапшыруны шушы кириш тапшыру шикелле багышлыйсым килә. Аллаһның рәхмәте булсын. Менә кешеләр яхшы бәя биргәч һәм безнең тапшыруларыбыздан файдалы гыйлемнәр ала алгач, әлхәмдүлилләh без бик шат. Аллаһ Таала яңадан да кешеләргә шулай итеп файдалы гыйлемнәр алырга насыйп әйләсә иде. Әмма ләкин менә бүген яңа уку елы башлана. Без дә үзебезнең тапшыруларда радио тыңлаучыларга яңадан да кызыклырак булсын өчен яңа темаларны да әзерләдек. Әйткәнемчә, менә кыямәт көне турында ул безнең төп тема булачак. Ни өчен дигәндә, мин аны үземнең алдагы тапшыруларда сөйләгән идем. Без үзебезнең тапшыруларны игътибар итсәгез, иң беренче без сөйләдек Аллаһның исемнәре турында. Ягъни кешегә Аллаһны таныттык. Аллаһның исемнәре аша Аллаһ Тәгаләгә якынайтырга, ничек итеп Аллаһка иман китереп, ничек итеп аны яратырга, ничек һәм Аллаһ Раббыбызга ничек итеп шанарга, шуның турында сөйләдек. Һәм ул Аллаһның рәхмәте белән 56 тапшырудан торган бик зур цикл булды. Аннары без сөйләдек фәрештәләр турында, аларга иман китерү турында, аларның кайбер сыйфатлары турында. Фәрештәләргә бәйләп сөйләдек җиннәр турында. Чөнки җиннәр дә яшерен бер галәм, фәрештәләр белән бергә килгән, шуңа күрә сөйләдек. Аннары пәйгамбәрләр турында сөйләдек, китаплар турында сөйләдек. Игътибар итсәгез, бу безнең иманыбызның баганаларының төрт шартлары булып тора. Ягъни барыбыз да белә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, иман 6 баганадан тора диде. Аллаһка иман китерү, аның фәрештәләренә иман китерү, пәйгамбәрләренә иман китерү, Аллаһ Таала индергән китапларга иман китерү һәм 5нче кыямәт көненә иман китерү. 6нчысы тәкъдир, яхшысы һәм яманы Аллаһтан булуына иман китерү. Менә шулай итеп без җайлап кына инде 5нче баганага килеп җиттек. Кыямәт көненә иман китерү ул иң әһәмиятле иманның баганасы булып тора. Аның турында Алла бирсә, менә иншалла шушы тапшыруда аның әһәмияте турында сөйләрмен. Яхшымы ул, яманмы ул? Чөнки әхлаклар икегә бүленә. Ягъни яхшы хулык бар һәм начар хулык бар. Шулар турында сөйләргә һәм тапшыруның икенче өлешендә шушы кыямәт көне турында сөйләргә дигән фикергә килдем. Һәм иншалла бәлки шулай итеп башларбыз. Менә бүген дә тапшыруны башлаганда иң беренче алайса башлыйсым килә. Әхлак турында кыскача гына әйтеп китәсем килә. Нәрсә ул әхлак һәм аның ислам тәгълиматында әһәмияте нинди урында? Әхлак дигән сүз ул инде гарәп телендә хулук дип атала. Күркәм хулук. Безнең татар халкында да ул сүз еш кулланыла һәм аны күп кеше аңлыйдыр дип беләм. Күркәм хулук ягъни кешедә шундый табигый яки үзләштергән шундый сыйфат ул аны яхшылыкка алып бара. Ягъни яхшылык белән ул мөгамәлә итә белә. Әгәр дәген шушы хулыкка ия булса. Ә начар хулык киресенчә. Аның шундый табигый сыйфатлар була, ул шушы үзенең тотышы белән үзен начар яктан күрсәтә һәм начарлык белән мөгамәлә итә. Һәм ул хулык була бәйле Аллаһ белән, чөнки Аллаһка бәйле хулык бар. Мәсәлән, кешенең Аллаһ белән ике арада тотышы, үзен тотышы була якын тирәсе кешеләр белән һәм ул хайваннарга, башка Аллаһ бар иткән мәхлукатларга дагын тарала. Ягъни кешенең хулкы дип әйткәндә без шушы әйберләрне күз алдында тотабыз. Кеше Аллаһ белән ничек мөгамәлә итә, башкалар белән ничек мөгамәлә итә һәм якын тирәсе белән, башка җансыз булган әйберләр белән ничек мөгамәлә итә, булар барысы да аның хулкына әйләнеп кайта. Һәм без алдагы тапшыруда сөйләдек, безгә мусульманнарга намаз укып кына, әле диннең бүтән тәгълиматларын үтәп кенә, ягъни мәсәлән диннең асыл булган теге намаз, ураза шикелле тәгълиматларын үтәп кенә, әле ул җитми. Ягъни без үзебезне һәр даим гыйльми яктан, әхлак ягыннан үстергә тиешлебез. Чөнки әгәр дә алай булмаса, кызганычка каршы без күрәбез үзебезнең дин тоткан мусульман кардәшләребездән начар сыйфатлар һәм хулыклар, хәтта кайбер вакытта дин тотмаган кешеләр алардан яхшырак та булып күренә шушы мәсьәләдә. Алдау булсын, яки сүз йөртү булсын, яки башка төрле начар сүзләр, гайбәт сөйләү булсын, башкалар ул яктан хәерлерәк булып күренә дин тоткан кешеләрдән караганда. Ә ул алай булырга тиеш түгел. Ягъни без дин тотабыз икән, безнең әхлак яклары да ул яктан камил һәм дөрес булырга тиеш. Шуның өчен аның әһәмияте бик зур. Коръән аятларына без карасак,
Masalan, Alloh Rabbimiz aytadi: "Innalloha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi." Alloh taala sizga amr etadi, adillik bilan, izgilik bilan, ihson qiluv bilan, tuğanlarga yaxshilik ishlaw bilan, ham tiya buzuq, fahish ishlardan, amallardan, kishilarni talovdan, shunday buzuq ishlardan tiya deydi. Ya'ni yaxshilik bilan amr etadi, nosharlikdan tiya. Hammalar ishonchli oyatlar Qur'onda bor. Hatto Alloh subhanahu va taala masalan kishilarni bu dunyoga bor etishning maqsadini ham nindi ravishda ularni bor etgani to'g'risida aytganda, Alloh Rabbimiz aytadi: "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin va untha va ja'alnakum shu'uban va qabaila lita'arafu. Inna akramakum 'indallohi atqakum." Ey kishilar deb aytadi Alloh taolo. Biz sizni irat zoti etib, xotin-qiz zoti etib bor etdik. Ya'ni kishilar umumiy ravishda ya irat kishilar, ya xotin-qiz kishilar. Ham sizni xalqlar ham qabilalar qildik. Narsa uchun? Lita'arafu. Bir-biringiz bilan bilgili, ma'ruf bo'lgan ravishda muomala etirishsin dedi. Bir-biringizni tanir uchun ham muomala etirishsin. Ya'ni agardagin o'zining tilagi bo'lsa, Alloh taolo butun kishini bir tegiz etiradi, shunday. Ya arablarga aytiradi, ya tatarlarga aytiradi, butun kishini tegiz etiradi. Ammo lekin Alloh taolo o'zining hikmati bilan kishilarni turli qabiladan, turli xalqlar bilan etdi, chunki adam balasi shulay tarala. Ammo lekin ul turlilikning hikmati narsada lita'arafu. Ma'ruf degan so'z Qur'on Karimda butun yaxshilikni, yaxshi muomalani o'z ichine olgan so'z bo'lib turadi. Ya'ni bir-biringiz bilan yaxshi muomalada yashagiz deb aytadi. Siz turli, ammo lekin bir-biringiz bilan yaxshi muomala etib yashagiz. Ammo lekin unutmagiz, inna akramakum 'indallohi atqakum. Sizning eng xayrliligiz, chunki mana bunda big hikmat bor. Alloh taolo men sizni turli xalqlardan bor etdim dedi. Turli qabilalardan bor etdim dedi. Ammo lekin ul xalqdan bo'lu, turli qabiladan bo'lu, ul seni Allohga min yaqinroq degan bilgi tugil. Kishi masalan ularga men g'arab bo'lg'ach endi Allohga eng yaqin kishi yoki men tatar bo'lg'ach Allohga eng yaqin kishi deb. Yo'q. Alloh taolo aytib qo'ydi, Alloh qarshimda sizning eng yaqini ul taqvo dedi. Taqvo ya'ni Allohga eng dindor, eng berilgan, bo'ysunuvchan taqvo kishilar Allohga eng yaqin kishilar dedi. Ya'ni sizning turli qabilalardan bo'lu, ali ul Alloh qarshimda yaqinlikni belgili tag'an aybir tugil deb aytdi. Shuning uchun mana bunda da xulqqa qarala. Hatto payg'ambarimizning bir hadisida kelgan: "Innalloha la yanzuru ila ajsamikum, ila ajsadikum, va la ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum va a'malikum." Alloh taolo sizning tanlaringizga qaramay, sizning ravishlaringizga qaramay, ammo lekin qori sizning ko'ngillaringizga ham amallaringizga. Kishi balki g'aribroq bo'larga mumkin, balki tan qiyofati bilan bik motorda bo'lmasqa mumkin, ammo Alloh qarshында eng me'yor, ya'ni dalil bo'lib turgan, qoraladigan ayvor ulda bo'lsa ko'ngil ham amal. Bizning xalqda da bor, bir kishining kiyimine qarab qarşı alırlar, aqlına qarab uzatalar deb. Alloh taala kishining tub sifatlariga qaraydi. Shuning uchun kishidagi bo'lgan xuluq, axloq, mana bu endi ko'ngil amali ham tishqi amal, kishining o'z tutishi shulay bit endi. Shuning uchun bu bik muhim amr bo'lib turadi. Agardagin kishilar ham jamiyat shusha aybirga e'tibor etay ekan, hammani din tutgan da e'tibor etadi, din sizlarda e'tibor etadi. Masalan, Sovet vaqtida din tiyilgan edi, shulay bit. Ammo lekin onda etika degan yoki onda moral kodeksi degan shunday aybirlarga baribir bosim yasadılar. Chunki bir jamiyatda onsiz tura olmaydi. Alloh taolaning zakoni bir. Ammo lekin musulmon kishi ul amalni ishlaganda savob umid etadi. Mana masalan sening ashuunchiga, sen ashuunni bosib qolasin. Narsa uchun? Alloh shulay qo'shdi. Sen masalan xotiningga, oilangga yaxshi muomala etasin. Alloh qo'shdi, ham shunlar savobga umid etasin. Agarda kishi Allohga ishonmasa, u nindidir bir boshqa qiymatlar bilan yashargan, misol uchun urlov masalasi. Noshar xulqlardan sanaladi. Shulay bitindi. Shir Amerika bir shtatida urlamaylar. Ammo lekin shaharda nechadir soatga butun shaharga o't suni bilan shul vaqtda bek ko'p prilavkalardan aybir yo'qala. Ya'ni urlamauning sababi nimada? Chunki butun yerda kameralar tura, butun yerda qishqiradigan aybirlar tura, kibitdan aybir olib chiqsan qishqira boshlaydi. Shular tura. Shular ishlamay boshlawga endi kibitdan aybirlar yo'qala boshlaydi. Ya'ni kishining nasatiya nindidir shit aybirdi. Musulmon kishining kamerasi bor. Ya'ni ikki farishta butun narsani ko'rib tura, butun narsani yozib bora. Endi Alloh Robbimiz ko'rib tura, bilib tura, har narsani hisoblab tura. Mana bunda Raqib aboy payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning bik ko'p hadislari keldi. Shularni dag'in esga tushirib ketasim kela, onlarcha bir-birni aytasim kela. Mana shusha ko'rkam xuluq bik zo'r o'rin o'ynay kishini dinga chaqiruvda.
Bir kishi de o'ylamasin. Mana masalan, hozir bizning radio tinglovchilar, boshqalar, siz masalan kishilarga siyliysiz. Tuğanlarınızga belki şuşa din turunda eriştiresizdir. Biligiz onu. Ko'pchilik sizning tuğanlarınız sizning so'zga ihtibar etmeyler. Amma lakin sizning amalingizga bek qoti qaraylar. Nechik etib siz ularga tuğanchilik jiplarini nig'itasizmi? Siz ular bilan nechik muomala etasiz? Siz ular bilan nechik suylashasiz? Aldamaysizmi? So'zingizda turasizmi? Va'dangizni o'taysizmi? Mana bu sifatlarga ular ko'proq ihtibar etadilar. Ham ko'p yoqda mana dinni bilmagan kishi ko'proq kishiga qaraydi. Bu din tutuvchi kishi nindi axloqli ekan? Mana bunda bir misol keltirasam keladi. Yevropada bir shaharda bir imom bir avtobus bilan har vaqtni o'zining masjidini yuritgan bo'ladi. Shu vaqtda bir kunni avtobusga o'tira, shofyorga o'xshab bera, bu bunlar bilet beradi, zdachasini qaytara ham ketadi. O'rniga o'tirgach qaraydi. Bir necha so'mga zdachasini ortiqroq berganlar. G'adatda bo'lmagan hal bir necha so'mga yolg'ishgan shofyor ortiqroq bergan. Shundan so'ng o'ylay boshlaydi. Qoldiraymi ekan bu ақшаны? Bir necha so'mdan narsa bo'layindi yoki geri qaytaraymi ekan? Imom bu. Bu imom kishi ko'ngilda o'ylab boraydi, balki masjidga solarman, yana narsa deb masalan o'zini oladi deb tugul. Shu ақша to'g'rida o'ylab boradi. Oxir chekda tushganda ақшаны bera, shofyorga ayta, siz menga zdachi berganda yolg'ish bergansiz, mana sizdan ortiq zdachingiz deb ortiq ақшаны keri bera, ham tushib ketganda tegi shofyor qo'lidan tuta. Siz bunda bu masjidda ishlaysizmi deb ayta. Ayyi dey. Men dey bu masjidga dey gil yuriydim deb ayta. Sizni gil ko'ram deb ayta, shu masjidga yurganingizni. Mening masjidga kelasim keladi. Amma lakin bugun men sizni tekshirishga tiladim dey. Sizning diningiz nechikmi ekan? Maxsus ravishda sizga ortiq berdim ақшаны dey. Nishlasizmi ekan debdi. Mana siz keri qaytardingiz, men bugun kech bilan sizning masjidingizga kelamali deb tegi kishi tushib ketdi. Shundan so'ng uyaldim dey, xo'rlandim dey. Imom ayta, shu bir necha so'm uchun dinimni men noshir yoqdan ko'rsatayozdim deb ayta. Ya'ni kishi sinmaydigini, shu kichkinagina amal bilan sinadi. Balki bizni da sinlardir. Balki bizni dagin qarab turalardir. Nechik biz oilamiz bilan muomala etamiz? Nechik biz bolalarimiz bilan muomala etamiz? Shunga ko'ra, mana bu masala bek aktual ham muhim ayber. Shuning uchun ona payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bek ko'p hadislarida onlar bosim yasadi. Mana misol etib keltirasam kelam. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadi: "Ana za'imun bi baytin fi rawdil janna liman taraka al-mira wa in kana muhiqqan." Men deb aytadi. Va'da aytam. Jannatning bir qiriyinda o'rin bilan kim bahasda talashni qoldira agarda hatto haqli bo'lsa da deb aytadi. Bir masalada bahslashirga kerak. Talasha olsa, ularni jiyna. Bu butavoy masala, din uchun tugul. Masalan, din masalasida kishiga haqliqni o'rnatirga kerak. Kun ko'rish masalasida ul haqli, amma lakin ko'ra talashuda foyda yo'q. Kerak tugul talashirga deb qoldira ekan, Alloh taolo payg'ambarimiz ul kishiga jannatda o'rin va'da etdi. Shunday payg'ambarimiz aytdi: "Va bi baytin fi wasatil janna liman taraka al-kadhiba wa in kana mazihan." Jannatning o'rtasida o'rin azirlimdi. Ya'ni o'rin bo'lsin deb shul kishiga kim yolg'onni qoldira, o'ynab qina bo'lsa-da, yolg'on namoz qilib. Qiziq uchun bo'lsa-da, kishilarni kuldirir uchun bo'lsa-da, yolg'on namadi. Yolg'on nama agar dagin shulay bo'lsa, inshaalloh jannatda o'rin. Shulay yo'q, "Va bi baytin fi a'la al-janna liman hasuna khuluquhu." Ham jannatning eng buyuk darajasida kimning xulqi ko'rkam bo'ldi. Namda biz ko'rkam xulqning darajasini ko'ramiz. Ham bu durust hadis ana Imom Abu Davud rivoyat etadi. Shulay yo'q, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'radilar. Jannatga eng ko'p kiritadigan amal narsa? Taqvolloh va husnul xuluq dedi. Taqvolik ham ko'rkam xuluq dedi. Jahannamga eng ko'p kiritadigan amal narsa degach, al-fam wal farj. Ovoz dedi. Ovoz bilan biz narsa ishlaymiz. Silashabız bit. Ovoz dedi. Ham jinsiy a'zo deb aytdi. Ya'ni kishi zina qilsa, jinsiy a'zosi bilan fahishlik qilsa, shu jahannamga olib kiradi dedi. Ko'rkam xuluq jannatga olib kirishning eng birinchi sabablarining birisi bo'lib turadi. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi: "Qiyomat kunida sizni eng yaratganingiz, ham menga eng yoqining'iz ko'rkam xuluqlar bo'lar" dedi. Payg'ambarimiz yaratgan kishilarni ham payg'ambarimizga yoqin bo'lar ko'rkam xuluqli kishilar. Tog'i bir hadis. Qiyomat kunida eng og'ir mizonda bo'lgan aybir ko'rkam xuluq. Ул бүтін нашарлыкларын да баса торган дип әйтергә кирәк инде, шулай аңлатырга кирәк бу очракта. Әйе. Әмма ләкин Рақиб абый моңар шаган хадислар бик күп. Иншалла базана киләсе тапшыруларда бәлки искә төшерәбез, һәм аның кайбер фадилатларын сөйләрбез. Ләкин менә монда кеше алданырга тиеш түгел. Нәрсә ул күркәм хулык?
Biz аны Аллаһ насип итсә сөйләрбез. Чөнки ул җиңел әйбер түгел. Әгәр дә җиңел булса, пәйгамбәребезгә иң якын дәрәҗәгә җиткерә торган әйбер булмас иде. Мизанда дагы, үлчәүдә дагы иң авыр гамәлләрдән булмас иде. Җәннәткә дә алып кера торган иң көчле гамәлләрдән булмас иде, әгәр дә ул бик җиңел булса. Сез сөйләгәннәргә бер дәлил, менә бәхәсләшү вакытында талашуга бармаска кирәк дигән фикерне әйттегез бит, әйеме? Хәдис бар шундый дидегез. Һәм менә безнең татар бабайлары шулай яшәгән дә бит, менә минем үземнең күргәнем бар. Әгәр дә бәхәсләшкән вакытта, ниндидер сүзгә керешкән вакытта кемдер үзенең фикерен көчләп тага башласа, теге абзый, сез әйткәнчә, гәрчә хаклы булса да, син дә хаклы диде, борыла да китә. Менә ул күркәм гадәт инде шул вакытта ук безнең бабайларда ук тәрбияләнгән канда булган инде. Әйе, аны менә без Аллаһ насип итсә күребез. Күп холыклар, менә ул инде гадәт булып килгән мусульман халыкларында, ул пәйгамбәребезнең хадисләрендә яки Коръан аятларында әмр ителгән яки киңәш ителгән гамәлләр булып тора. Әмма ләкин менә күркәм холыкның әйткәндә, аның турында иншалла күбрәк сөйләрбез. Күркәм холык ул сиңа елмайган кешегә елмаю гына түгел. Сиңа яхшылык эшләгән кешегә яхшылык белән кайтару түгел. Киресенчә, сиңа елмаймаган кешегә елмаю, сиңа таш белән аткан кешегә аш белән ата белү, сиңа начарлык эшләгән кешегә яхшылык кыла белү, менә шушы ул күркәм холык. Менә монда бит талашта да хаклы булганда дип күрдек без, ялган намазга дип күрдек. Ягъни шушы гамәлләрне кеше үти ала икән, үзен җыена ала икән, иншалла бу кеше шушы дәрәҗәләргә ирешәчәк. Аллаһ насип итсә, иншалла менә киләсе тапшыруларда холыкларның һәрберсенә тукталырбыз, аерым рәвештә. Анда изгелек турында мисал өчен, һәм башка төрле холыклар турында Аллаһ насип итсә тукталырбыз. Ә инде безнең төп темабыз ул әйткәнемчә, менә тапшыру башында әйттем, кыямәт көне турында иншалла башлыйсы килә, һәм без аның турында сөйләгәнче кеше уйлар, мәсәлән, кыямәт көне нәрсә ул, җәннәт җәһәннәм микән ул дип. Юк, кыямәт көне ул бик күп мәгънә үз эченә ала. Без кыямәт көне турында сөйләрбез иншалла, иң беренче үлемнән башлап. Кеше өчен кыямәт башлана үлемнән. Ул инде аның өчен кичкенә кыямәт. Аннары аңар бәйле булган җан мәсьәләсе бар. Аңар бәйле булган кабер, барзах хәле, ничек итеп фәрештәләр сорый, барзахта кеше ничек яса, нигъмәттәме, газаптамы. Аннары аерым сөйләрбез улы кыямәт көне турында. Ә улы кыямәткә җиткәнче аның галәмәтләре турында. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп калдырды, кайбер галәмәтләр, ягъни кыямәт, улы кыямәт булганчы була таган кайбер галәмәтләр. Аның килүен, аның инде якын икәнен билгели торган, күрсәтә торган хәлләр инде булар. Әйе, менә мәсәлән Пәйгамбәрбезнең килүе, мәсәлән кыямәт көненең галәмәте, шул ук заманның төрле үзгәрешләр, вакытның тиз булуы, менә шундый ул кичә галәмәтләр дип атала. Аннары кыямәт үзе алдыннан улрак галәмәтләр бар анда, дәҗҗал чыгу һәм башка шундый Гайса галәйһиссәлам төшү шундый мәгънәләр, зур галәмәтләр бар. Аннары кыямәт көне булгач, кыямәт көнендә инде кешеләрнең кубарылуы турында, аннары кешеләр мәхшәр мәйданында басып торуы, аларның хәлләре ничек була, аларның китаплары, гамәл дәфтәрләре килүе, ничек итеп кайсы кулга ничек бирелә, аннары үлчәүгә куелу, гамәлләрне үлчәячәкләр, сират күпере, ничек итеп кешеләр сират күпере, җәһәннәмне китерү, кешеләр җәһәннәмгә керәләр, җәннәткә керәләр. Аннары аерым Җәһәннәмгә керәләр дигәндә, монда инде Коръән-и Кәримдәгечә әйтергә кирәк, җәһәннәмгә ташланалар, ыргытылалар, шулай бит, шулай диде бит Аллаһ Тәгалә. Дөрес, җәһәннәмгә кеше теге үз теләге белән керми, әлбәттә җәһәннәмгә ыргытыла, яки инде гөнаһлы мусульманнар сират күперен үткәндә шунда төшеп китәләр инде. Аерым җәһәннәм турында һәм аерым җәннәт турында да анда булган, җәннәттәге булган нигъмәт, ләззәт, Пәйгамбәрбездән килгән кайбер хадисләргә тукталырбыз, һәм инде җәһәннәмнең сыйфатлавы, ничек итеп Пәйгамбәрбезнең сыйфатлавыннан ничек Аллаһ Раббыбыз Коръән Кәримдә җәһәннәм турында сыйфатлады, менә шулар турында Аллаһ насип итсә сөйләрбез. Кыскача гына әйткәндә, бик киң тема бу мәсьәлә, Ракиб абый, Аллаһ Тәгалә безгә сәламәтлек бирсен, гомер бирсен. Бу әле тема тиз генә бетә торган тема түгел. Без аны бәлки бүлербез дә, мәсәлән, кичә кыямәт дип бәлки бүлербез, олы кыямәт дип, кыямәт галәмәтләре, җәннәт, җәһәннәм, шундый рәвештә дә бәлки бүлгәләп сөйләү дөресрәк тә булыр, чөнки зур мәсьәлә, зур темалар. Аның турында галимнәрнең бик күп китаплары бар. Ул хадисләр җыентыгында аерым хадисләр җыентыклары бар, кыямәт көненә багышланган. Коръән Кәрим укыган кеше белә, кайсы гына битне ачма, бөтенесендә кыямәт көне турында. Шуңа күрә менә бүгенге тапшыруда кыямәт көненә ышануның әһәмияте турында сөйлисем килә. Чөнки иманыбызның шушы 6 багына дип әйттем тапшыруның башында: Аллаһка ышану, фәрештәләргә ышану, пәйгамбәрләргә ышану, китапларга ышану, кыямәт көненә ышану һәм тәкъдирнең яхшысы һәм яманы Аллаһтан булуына ышану, ул динебезнең нигезе булып тора. Кайбер хадисләрдә килә, безнең иман шартында килә: "Вал бахси бa'дал маут", ягъни үлеп терелмәккә ышану дип тә килә. Ул инде аны күпчелек галимнәр кертәләр кыямәт көненә.
Ягъни үлеп терелмәк шул кыямәт көнендә булачак. Шуңа күрә теге 6 багына дип әйтү ул дөрес. Кайбер хадисләрдә 7 дип килсә дә, ансы да дөрес, ләкин киңрәк таралган хәзерге вакытта инде пәйгамбәребезнең мәшһүр хадисләрендә 6 дип килә инде. Шуңа күрә кеше аптырамасын, 7ми, 6мы дип зур аерма түгел, чөнки үлеп терелмәккә ышану ул кыямәт көненең бер галәмәте булып тора, шуларга ышануга керә. Ни өчен адам баласы кыямәт көненә ышанырга тиеш? Без бу дөньяда яшибез һәм бу дөньяда яшәгәндә кеше күпме генә гадел булырга тырышсын, кайбер кешеләр. Кайбер чиракта гаделлекне таба алмыйлар. Гаделлек өчен көрәшсәләр дә. Киресенчә кайбер кеше ничек яшәүне игътибарда итми, Аллаһка ышанмый, бузыклыкны кыла, харамны ашый, тәүбә итәргә уйламый, ул дагын яши. Кемдер намаз укый, Аллаһка ышана, кешеләргә начарлык эшләргә тырышмый, изгелек эшләргә тырыша, ул дагын яши. Аллаһ Раббыбыз аның турында әйтә: "Ам хасибаллазина иштараху ссайyiati an naj'alahum kallazina amanu wa 'amilus salihati sawa'un mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun." Бу Җасия сүрәсенең 21-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Сез уйлыйсызмы?" дип әйтә. Кемнәр гөнаһ эшләделәр? Гөнаһ эшләүчеләрне иман китереп, изге гамәл кылучылар белән тигез кылырмы дип. Әгәр дә алай уйласагыз, дөрес уйламыйсыз, начар уйлыйсыз дип әйтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә бу галәмне бар итүче, күкләрне, җирне бар итүче зат, бузыклык кылып имансыз яшәгән кешене һәм иман китереп изге гамәлләр кылган кешене тигез кылмый. Афанaj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Қалам сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Без мусульманнар белән җинаят кылучыларны, гөнаһ кылучыларны тигез кыларбызмы? Ялгышасыз" дип әйтә. Дөрес хөкем итмисез ди. Аннары Аллаһ Раббыбыз: "Афа хасибтум аннама халакнакум абаса ва аннакум илейна ла турҗаун." Мөэминнәр сүрәсендә 115-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Сез уйлыйсызмы? Без сезне уен өчен бар иттек, һәм сез безгә кире кайтмассызмы" дипме? Югалай түгел. Ягъни менә хәзер китерермен шундый аятлар. Аллаһ Тәгалә күкләрне һәм җирне бар итүне бәйле кыямәт көненә иман китерү белән. Ягъни күкләр бар булуы, шушы галәм барысы һәм шушы дөнья әгәр дә кыямәт көне булмаса, хаклы булмас иде. Ибраһим сүрәсенең 15-нче, 19-нчы аятларында Аллаһ Тәгалә җәһәннәмне сыйфатлый. Яман кешеләр, җаббар, ягъни бузыклык кылучылар, җәберләүчеләр җәһәннәмгә керүләре турында әйтә. Һәм шушы аятларның ахырында әйтә: "Алам тара анналлаһа халакас самавати вал арди бил хак." Син күрмисеңме? Белмисеңме? Аллаһ Тәгалә күкләрне һәм җирне хаклык белән бар ит. Ягъни шушы күкләр һәм җир бар булуы ул кыямәт көнен булачагына бер дәлил булып тора. Ягъни кеше акылын эшләтсен. Бу галәм нәрсә өчен бар булды? Тиккә генә бар булдымы? Әгәр дә кыямәт көне булмаса, аның бар булуы инде Аллаһ Тәгаләнең хикмәтенә туры килми. Ягъни безнең бу дөньяда эшләгән изгелекләребез кайчан ахиратта файда бирә? Кайчан ахиратта файда бирә, аның турында сөйләрбез, чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ахиратта кылган изгелек турында әйткәндә: "Аллазина аману ва амилус салихат." Иман китерделәр һәм изге гамәл кылдылар дип әйтә. Ягъни иман китерү, Аллаһка иман китерү бу инде асыл төп гамәл булып тора, ахиратта савап язылсын өчен. Менә монда тагы бер мәшһүр Гимран сүрәсенең 191-нче аятын тукталасым килә. Аны инде күп кеше белә ул аятларны. Аллаһ Раббыбыз сыйфатлый тақва мөэминнәр турында. Алар турында әйтә: "Инна фи халқис самавати вал ард ва ихтилафил лейли ван наһари ла аятин ли улил албаб." Ин башта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Күкләрне бар итүдә, җирне бар итүдә, көн белән төн алышуда уйлаучыларга, фикерләүчеләргә бик күп билгеләр бар, галәмәтләр бар, дәлилләр бар" ди. Кемнәр алар? Уйланучы, фикерләүчеләр. Алар الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Ул кешеләр Аллаһны искә алалар, баскан килеш, утырган килеш, яткан килеш, һәм фикерлиләр күкләрне һәм җирнең бар булуы турында. Фикер йөртәләр. Ни өчен Аллаһ Тәгалә шушы галәмне бар итте? Һәм әйтәләр: "Раббана ма халакта һаза батила субханака фақина азабаннар." Һәм шушы фикер йөртүче кешеләр әйтәләр: "Раббана, я Раббыбыз Аллаһ, син бу галәмне ялганга бар итмәдең. Тиккә генә бар итмәдең. Эй Раббым Аллаһ, безне җәһәннәм газабыннан коткар." Ягъни бу галәм булгач, җәннәттә бар, җәһәннәмдә бар. Кеше яхшылыгын да кыла, белмичә начарлыгын да кылырга мөмкин. Әйе. Ике бар урын. Ягъни бу галәмне Аллаһ Тәгалә безгә бар итте, безне бу дөньяга китерде. Шулай булгач, без яшәп күрсәтәбез. Ничек итеп яшибез? Аллаһ биргән шушы байлык белән без аны ничек кулланабыз? Шушы табигать белән без ничек кулланабыз? Чөнки менә ахираткә иман китерүнең билгесе ул кешенең үзенә кайта һәм җәмгыятькә дә кайта. Аллаһка иман китергән кеше, ахираткә иман китергән кеше үзен һәр даим Аллаһ күрә дип тоя. Аллаһ Тәгалә күреп тора, Аллаһ Тәгалә белеп тора, үзен
шикләрдә тотырга тырыша. Изгелек эшләргә тырыша. Җәмгыятькә файда китерә торган. Гомумән мәчет салу яки куе казыту яки шишмәләр ясату, юллар төзетү, булар бит инде файда китерә торган эшләр. Ахиратка иман китергән кеше шуны эшләргә тырыша. Чөнки бу файда бирә. Һәм кайбер иман китермәгән кеше ул да аны эшләтә. Әмма ләкин аның максаты булырга мөмкин, мактасыннар өчен, яки аның турында язсыннар өчен, яки аның исеме калсын өчен, андый да булырга мөмкин. Ә иман китергән кеше Аллаһ ризалыгы өчен эшли. Чөнки ул өмет итә ахирәттә моның өчен савап алырга. Бер кеше мин бер мәҗлестә утырганда, менә мин ди краным белән дип әйтә, бер мәчеткә ди плиталар куярга булыштым ди. Миңа бу ди савап итеп языламы дип әйтә. Мәйтәм языла иманлы булган кешегә. Шарты бар, әйеме? Төп шарты бар. Ни өчен әйтәм, ул мәҗлес башында шуны әйтте дәген, мин аңар языла дип әйттем. Аннары мәҗлес уртасында бу мин кыямәт көне турында сөйли башлаганда, әйтә башлады, кем әле аннан кайткан, инде кыямәткә шик белдерә башлады. Шуннан инде кат итеп әйттем. Мәйтәм, менә син бик изгелегенне эшләгәнсең. Бу изгелек язылачак ахирәттә кайчан? Әгәр дә син шиксез шуңар шансаң. Кыямәт көненә булуына шиксез шансаң, һәм шулай ук иманның алты баганасына шиксез шансаң, менә шул вакытта синең бөтен изгелегендәге язылачак. Әгәр дә син ышанмасаң, ягъни изгелекне эшлисең, әмма ләкин аңар ышанмыйсың. Ул вакытта Аллаһ Таала сиңа бу дөньяда яхшылык белән кайтарачак, әмма ләкин ахирәттә бер нәрсәдәген бирмәячәк, чөнки син аңар ышанмыйсың. Аллаһ ризалыгы өчен эшләмәдең. Туганым булды яки башка кеше шундый мәгънәдә эшләү булуы мөмкин инде. Шуның өчен ахирәттә менә ярдәм итә торган гамәл иң беренче Аллаһка ышану, ахирәткә ышану, шуннан соң безнең гамәлләребез ахирәттә файда бирә. Инде әгәр дәген без халыкларны карасак, җәмгыятьне карасак, ахирәткә ышанмаган кеше кызганычка каршы без бу дөньяда күрәбез, бу дөньяда җәннәт төзмәкче була. Бөтен нәрсәне бу дөньяда үзенә алмакчы була. Иң бай кешеләрдән булмакчы була. Канәгатьлек күрсәтә белми. Акча ничек керә, аңар барбыр, иң мөһим аңар керсен, аныкы булсын дип алырга тырыша. Халалме ул, халал түгелме? Бу инде дөрес әйбер түгел. Дөрес әйбер түгел. Хәзер бит әйтәләр, мәсәлән, теге кешегә ризык җитми дип инде. Бу дөрес фикер түгел. Аллаһка иман китереп, әгәр дә җәмгыятьләр, халыклар иман китерсәләр, кыямәт көненә бөтен нәрсә җитә. Җир шарында 13 миллиардка җитәрлек ризык бар хәзерге көнгә. Ә халык әле 8-9 миллиард. Ягъни ризык җитәрлек. Аллаһ Таала бөтен нәрсәгә Коръәнне без ачып карасак, һәрбер җан иясенә Аллаһ Таала ризык бирәм диде. Шулай бит? Һәм ул ризык әле ул чын мәгънәсендә теге бөтен көчеңне куеп табылган ризык түгел, әле резервлар күп, мөмкинлекләр күп. Хәтта менә безнең Татарстан мисалында да күрәбез, аны һәр вакыт әйтелеп торыла. Ашлыкны үстерүнең дә резервлары әле 2-3 мәртәбә күбрәк. Яхшы уңыш ала торган регионнар бит 60-ар, 70-ар, 80-шар центнер гектарыннан уңыш ала. Без әле менә быел мәсәлән 20-шар, 21-ар гектар гына. Менә шуңа карап әле ризык мәсьәләсендә чыннан да кешеләрнең күңеле тыныч булырга тиеш, кумсызлык булмаса гына. Менә кемнәрдер кумсыз, алар инде үзенә җыя, менә бу чиракта инде җитмәү ихтималы бар аны. Иман китергән кеше кумсыз булмаса, мәсәлән, үзенә генә түгел, бүген мәсәлән, яра быелны мәсәлән уңыш әзрәк булды. Әзрәк сабыр ит. Киләсе елны Аллаһ насыйп итсә яхшырак булыр. Өмет белән яшәргә кирәк. Бу кризис мәсьәләләрендә булсын, яки башка төрле хәзерге вакытта кризис белән куркыталар, ничек яшәрбез дип, иң мөһим әйбер онытмаска кирәк иман мәсьәләсен. Хәтта бер дин әһленнән сорыйлар, менә кризислар булачак, сез ничек яшәрсез, ничек уйлыйсыз дип әйткәч, гаиләгез дәген зур дип әйткәч, ул әйтә. Коръән Кәримдә Аллаһ Раббыбыз әйтте ди: "Ваъмур әһләкә бис-салати вастабир алейһа, ла насъалука ризқан, нахну нарзугук вал акибату лит-тaqва." Гаиләнне намаз белән әмер ит. Ягъни үзен намаз укы, һәм гаиләнне дәген әмер ит. Һәм шуңар сабыр ит. Чөнки җиңел түгел. Без синнән ризык сорамыйбыз. Һәм без сине үзебез ризыкландырырбыз. Һәм барбер яхшылык, ахыргы гамәл тaqва кешеләргә булыр дип әйтә. Ягъни тaqва кешеләргә барбер ахыры хәерле булыр. Без әйтәбез бит, ахыры хәерле булсын дип. Ахыры тaqва кешеләргә хәерле булыр дип әйтә Аллаһ Таала. Шуннан соң шулай дип җавап бирә. Минем бурычым ди Аллаһның әмерен үтәү. Ягъни эшләмә дигән сүз түгел. Әмма ләкин ул кеше кәсеп итә, тырыша, динен онытмый. Намазын башкара, гаиләсен дин белән әмер итә, дин тотырга өйрәтә, балаларын намаз укыганнарын карап тора, шуңар игътибар итә, Аллаһ Таала ризыгын бирә. Үзе кәсеп итә, тырыша, Аллаһ Таала ризыгын бирә. Шуның өчен менә кризис дип әйткәндә шушы мәсьәләләрне онытмаска кирәк. Иң мөһиме дуа кылырга кирәк. Аллаһ Таала иминлекне айырмасын, иминлектән, тынычлыктан айырмасын. Инде ризыкны Аллаһ Субханаһу ва Таала үзе бирә. Әгәр дәген без шушы Аллаһның әмерләрен үтәсәк, Аллаһның әмерләре ул без аны турында күп сөйләдек, мәсәлән, шул ук закат бирүчеләр, закатларын вакытында түләсәләр, ярдәм итсәләр, изгелекләр кылсак, иншалла Аллаһ Таала безгә бирәчәктер. Кыямәткә ышанган кеше ул Коръән укый.
Qur'onda Alloh subhanahu va taolo bik ko'p bizga qiymatlar berdi. Ya'ni qiyomatda javob beradigan aybirlar. Misol uchun Abu Hanifa hazratlari namozda o'qiganda Zilzala surasining oyatlarini eshitdi. "Faman ya'mal misqala zarratin khayran yara, va man ya'mal misqala zarratin sharran yara." Kim bir kichkinagina to'zon bir haqli izgilik ishlasa, ularni ko'rashak. Kim shuni haqli kichkinagina to'zon bir haqli yomonlik ishlasa, ularni ko'rashak. Tuni bo'yi shu oyatlarni qobatlab chiqa. Ta'sirlana shu oyatlar bilan. Ya'ni bu bir qoida. Ham bu big zo'r qoida, kishi turmushi uchun big zo'r qoida, turmushini tuzir uchun. Bilani kichkinagina izgilik ishlasanda, ul yo'g'olmay Alloh qarshында. Shuluq va hatto yomonlik ishlasanda ul yo'g'olmay agarda tavba etmasan. Tavba etsan Alloh taolo g'afur etirga va'da etdi. Shulay yo'q Alloh subhanahu va taolo masalan adillik bilan amr etdi. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist. Wa la yajrimannakum shana'an qawmin ala alla ta'dilu. Ya'diluhu aqrabu lit-taqwa. Wattaqulloha innalloha xabirun bima ta'malun. Maida surasining 8-oyatida Alloh Rabbimiz aytadi: "Ey iymon keltiruvchi bandalar, bo'lg'iz Alloh qarshында adillik qiluvchilar. Adil bo'lg'iz" deb aytadi. Ham hatto shu adilligingizda agardagin siz boshqa biror kishi bilan dushman bo'lsangiz, talashgan bo'lsangiz, shu adillikka xiyonat keltirmasin deydi. Masalan, ikki kishi, birsi sening do'sting, birsi sening dushmaning. Adillik narsa talab etadi. Adil etib hukm etadi. Hatto sening bu shiroqda ko'rasing ekan, sening dushmaning haqli, sening do'sting haqsiz ekan ko'rasing ekan, adil kishi adillik bilan hukm etganda dushmani bo'lsa dag'in durust etib hukm etirga tegish. Hatto shunday shiroq bo'lam Ali radhiyallohu anhu xalifa zamonida qozi Shurayh bo'la. Bir yahudi onun otining aybirini olgan bo'la. Alining. Ali ayta bu meniki deydi, yahudi ayta yo'q meniki deydi. Qozi ayta Ali xalifa bitingdi. Podsha kitir deb ayta shohidlarni deydi. Ammo boshqa shohidi bu tug'anlar mening ikki bolam bor deb ayta. Qozi ayta u sening bolalaring senga shohid bo'la olmaydi deb ayta. Chunki ular sening yaqin kishilaring. Ularning shahodatlari qabul etilmaydi. Shu voqeani tigi yahudi ko'rgandan so'ng islom qabul etdi. Qozi tomonidan bo'lgan adillikni ko'rgach, islom dinini qabul etdi. Chunki xalifa bo'la turib, xalifadan shohidlar so'ray. Shohidlar keltirgandan so'ng u shohidlarni qabul etmay, podshoning shohidlarini qabul etmay, shundan so'ng tigi kishi islom qabul etdi. Shunga ko'ra Alloh subhanahu va taolo adil bo'lg'iz deb aytdi. Ya'diluhu aqrabu lit-taqwa. Ham adillik qiluv ul taqvolikqa ilta deb aytdi. Taqvolik belgisi deydi. Hamma bu big awr. Masalan, Qur'onda boshqa oyatlarda aytadi Alloh subhanahu va taolo hatto atilaringiz bo'lsa, bolalaringiz bo'lsa deb tag'in kela. Shohidlik qilganda. Ya'ni adillik tegishli. Shu adillikka ko'klar ham yerlar tuzilgan deb aytadi g'olimlar. Biz Alloh nasib etsa, mana ko'rkam xalqlar turida so'ylaganda, u sifat turida da so'ylarmiz. Ya'ni musulmon kishi adil bo'lu turida. Onlar masalan dinimizni ishiga ixtibor etadi bu masalaga. Hatto masalan qozig'ani ishim bo'lak olirga yaramay. Shu adillikni saqlar uchun. Chunki kimdir bo'lak beray ekan, endi ko'ngili shunlar avusha. Hatto bir qozi bo'lib ishlaganda, bir kishi bir ko'rshisi onlar yonga ulgurgan xurma keltiradi. Tega qozi bo'laroq, "Yo'q, rahmat, men olmayman" deb kirib borib jibara. Ko'pmidir vaqtdan so'ng tega ko'rshisi mening yana endi hukmga kela. Kishi bilan bahasga chiqib, bular orasida bu qozi hukm etirga tegish bo'ladi. Shu vaqtda ko'nglim tengar avushdi deb aytdi. Ali onun aybirini olmadim, ammo lakin onun tegi kitirgan yaxshiligi uchun endi ko'ngil shunlar avushdi. Masalan, yaxshilik ishlarga tilaganingni ali bilibda endi ko'ngil avushdi deb aytadi. Hatto qo'y bir qozilar masalan kibitdagi o'zlari olmaydigan bo'lalar. Masalan, onlar bayasini tushirib beradi. Savdo munosabatini g'umman kirmaylar endi. Kirmaydigan bo'lalar kishilar bilan durust etib, adil etib hukm etirish uchun. Bir qozi Ibn Taqiq qilg'it aytadigan bo'lam, qiyomat kunida deb aytadi. Alloh taolo meni bostirsa-di, ham har bir hukmim uchun qozi bo'lib ishlaydi. Hukmim uchun so'rasa, "Nik sen shulay hukm etding?" deb so'rasa, mening javobim bor deb aytadi. Bu big zo'raydir. Ya'ni har bir hukm etgan hukmimga javobim bor, dalilim bor. Ni uchun shulay hukm etganim deb ayta olaman deb aytadi. O'zining adilligi bilan ayta oladi. Hatto qo'y bir g'olimlar aytadi, qozilar deb aytadi, jahannamning qirinida bosib turalar deydi. Hatto qo'y bir g'olimlar mana Abu Hanifani bitinda qozilikqa chaqiralar. Ul bit qozi bo'lgan tilamay. Ni uchun qo'rqash o'sha javoblikdan qo'rqadi. Ham qozilarda ul mana shunday ilki vaqtda bo'lgan endi. Ammo lekin g'olimlar aytdi, agarda bir zamonda boshqa kishi yo'q ekan, hukm etuvchi qozi yo'q ekan, ul vaqtda endi kishi qozilikqa bosirga tegish, o'zini taqdim etirga tegish. Agarda boshqa kishi bo'lmasa, boshqa ilmli kishi bo'lmasa, Abu Hanifa zamonida boshqa ilmli kishilar bo'lgan.
Фақат халифаны булуын теләде. Ул инде олы яшьтә булгач, казыйлыктан баш тартты инде. Безнең тормышта да шундый вакыйгалар була, ул кешеләр арасында әйтик, оешмалар арасында, җитәкчелек белән менә аерым хезмәткәрләр арасында менә матур мисал китердегез Абу Ханифа белән. Менә ул үзе иң дөрес хөкем итәчәген белеп тә, башка андый гадил казыйлар булмасын белеп тә, шушы мизгелдә баш тартуы аның инде гөнаһ булачакмы? Әгәр дә чынлап та onun урынына башка кеше килсә, гадилсез кеше килсә, һәм гадилсез белән хөкем итсә, әлбәттә ул инде теге кешенең баш тартуы дөрес түгел инде. Һәр кеше үзенең хәлен үзе белә инде. Кайбер кешеләр мәсәлән, шыдамым дип куркырга мөмкиннәр, кады тәэсирләнәләр. Үзегез беләсез, кешене сынап карарга теләсәгез, аңар власть бирегез дип әйтәләр бит. Дәрәҗәлек ул кешене бик каты үзгәртә тагын әйбер. Әгәр дә кеше шушы властька килеп тә үзгәрмәсә, элеккегечә калса, дуслары дагын элеккегечә калса, менә шул вакытта бу моның гаделлеге дәген элеккечә калса, бу инде әлбәттә ул кешенең теге әхлакына, яхшы булуына бик зур дәлил булып тора. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһның рәхмәте белән менә без бүген инде зур темаларны башлап җибәрдек һәм шушыларга кереш сүзләр әйттек, әхлак мәсьәләсен һәм кыямәт көненә иман китерү турында сөйләдек. Иншалла, киләсе тапшыруларда шушыларны инде дәвам итәргә Аллаһ Раббыбыз насыйп әйләсен, бәйнә-бәйнә агнатып, һәрберсенә тукталып, иншалла, тапшыруларыбызны дәвам итәргә Аллаһ Раббыбыз насыйп әйләсен. Барчаларыбызга файдалы һәм гыйлемле вагызлар сөйләргә Аллаһ Раббыбыз насыйп әйләсен. Һәм киләсе тормышларыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля иминлектә, татулыкта, бердәмлектә кылса иде. Аллаһ Раббыбыз илебезне төрле хәүфләрдән, сугышлардан, бәла-казлардан, ачлыклардан үзе сакласа иде.